Әйләнә тирәбездә күңел җылысы изге гамәлләре белән якыннарын сөендереп яшәүчеләр аз түгел. Тугаш кызы Эльза Хисамиева да шундыйларның берсе. Күзләре бик начар күрсә дә, күңел күзе бик күпне күрә. Актив тормыш алып бару белән күпләргә үрнәк ул. Буш вакытларымда инде мин менә шул кул эшләре белән мәшгуль. Күп очракта аннары илһам килгән чагында шигырьләр язарга яратам. Бүгенге көндә инде контакттан танышкан композитор Римма Шакирова белән Балташ. Композитор инде ул. Аның белән иҗат иткән 6 җырыбыз бар. Инде 7-нчесе әзер булырга тора Алла бирсә. Җитлекмичә 2 айдан туа Эльза. Авырлыгы 2 килога да җитмәгән кызны Әлмәт хастаханәсенә салалар. Кварц астында да шактый ятарга туры килә аңа. Шул кварц күзләренең нурын ала. Эльзага бүген 19 яшь. Шушы вакыт эчендә инде ул күзенә 12 операция ясаткан. Бер үк вакытта башына да операция ясый табиблар. Ике күзендә дә ясалма хрусталиклар. Эчке дөньясының гаҗәеп матур булуына сокланырлык кызның. Кул эшләренә дә, иҗатка да оста. Бисер белән үреп ясаган чәчәкләре, кечкенә вазалар, салфеткалар, матур рәсемнәр, өйләрен бизәгән фамиран чәчәкләргә кем генә сокланмас икән. Якыннарыгызның кадерен белегез, алар янәшәсендә шундый рәхәт һәм җылы ди Эльза. Кем өчендер бәхет акча, кем өчендер затлы машина. Ләкин бик сирәкләр генә бәхетнең сәламәтлектә булуын аңлый шул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.